Яш натуралистар станции 2015 елда 35 еллыгын билдәләне. Ошол сордан алып учреждениенең яңа тарих бителе асылды дип әйтергә була. Станция менән ихлас, асык күңелле, ягымлы, үз һөнәренә мөкибән киткән шәхес Гүлнара Вәлиулла кызы Аминева итәкселек итә башлай. Талап санта, ныгышмалы ла, кешелекле ла ул. Гүлнара Вәлиулла кызы бу вазифага тәгаенләнүенә бер ел гына булуына карамастан, бүген станцияның төрле яклап эше күтәрелүе күренә. Алда ла пландар байтак. Ата-әсәннән күскән эш һәйбәтлек, кешеләргә һәм җәмгыятькә файда килтерү теләге, тырышлык һәм яуаплылык көнде бушка утгарырга бирмәй уга. Әйтәһе Гүлнара Аминованың баласагы Күгәрсен районы Юмагыжа касабасында үтә. Атайым Гөләкбиров Вәлиулла Халил улы, Юмагыжа урта мәктәбе укытучысы, тип укытучысы булып озын, озак еллары эшләне. Хәзер инде хаклы елда, хаклы елда. Хәзер инде хаклы елда. Минем әнием Гөләкбирова Асия Ахмедгариф кызы бөтә хезмәт юлын Юмагыжа больницасында медработник булып эшләп йөрене. Мәктәптә көмеш медальга тамамлаган кыз киләсәк һөнәрен озак уйламай. Ул бала сактан укытучы булырга хыяллана һәм педагогик юлды һайлай. Әтиемдән мел бар инде һәр вакыт портфелемдән мин шуннан мел алып шифонерда алдан язып бетерәйнем арттан язып бетерәйнем җитмә шулай итеп дәрес үткәрәйнем инде курсакларда утыртып шундай минем конечно теләк бәләкәс вакыттан ук булды и әдрәк зур үскәс инде әтием әйтте инде менә төшергә яратаһың һиңа кәрәк рәсим буенса укытучы булырга наверное шуңа барырга дип. Но минем любовь к животным, это я взяла вверх, к природе. Шундай не столько даже, может быть, любовь к животным и к природе, а еще больше, наверное, к тому, что природу надо охранять, беречь. Онан ху кумертау колаганан алтынса мәктәбенә эшләргә кердем. Биология укытусы булып. Дүрт ел эшләнем, анда опыт миңа килде инде дип әйтергә була укытусы эшләренең. Аннан һуң монда менә как раз таки укытучылар, күп укытучылар менән знакомиться иттем инде мин. Тормыш юлын шуннан башлап ебәрдем дигәндәй, профессиональный юлда шуннан башлап ебәрдем. Тапышы елдарда Гөлнара Вәлиулла кызы биология укытучысы буларак яш натуралистлар станциясе менән тыгыз эш башлай. Нажия Хурматовна Акаева безде оештырып, бөтә биология укытучыларын комиссияларга утыртып, мин яш кенә укытучы, шунда шулай итеп өлкән укытучыларның белгәнен өйрәнеп, оларга карап, хокланып, мин әйтәм шул хатлен грамотны итеп эшләйләр дип, шунда уларның арасында йөреп, өйрәнеп киттем инде. Бер дә уйламаган идем бит инде, что шул еллар үтеп, шул хатлем еллар үтеп, шунда килеп эшләргә Ходайдың юлы шунда мине китереп куйыр дип. Шул осырда эшләгәндә 90-нчы елларда яшь кыз буласак тормыш иптәше Ринат Гибадрахман улын сората. Яшьләр бер-береһен оқшата, гаилә корырга хәл итә. Бер-беребезгә нык оқшаштык шул хәтлем. Аннан һуң тиз генә туй уйнап дигәндәй, ул мине калдырырга килмәне, үзенең тормыш иптәше иткәһе килде инде. Мин үземсә аны нык оқшатып шул хәтлем менә үзләренә карап, шул хәтлем дөнья көтерлек кеше буласак дип, аның калгы килмәне, аның тиз генә туй уйнап, и Себер ягына сыгып киттек. Шул Себер тибендә Ямал-Ненецкий округка инде. Ул анда нефтяник булып эшләйне, мин анда Муравленко дигән шәһәрнең 5-нче мәктәбенә эшләргә кердем, укытучы булып эшкә кердем. Аннан һуң бер ел үткәс, беҙҙең ҡыҙыбыҙ тыуҙы, Рита исемле. Шулай итеп, 18 йыл Себерҙә йәшәп, ғүмерҙән иң йәштән, йәшлектән иң матур йылларын үткәрҙем тип әйтергә була инде. Но ғүмерҙән төрлө ваҡытларҙы бул, тормоштан төрлө ваҡытлары булды. Матур көннәре, ҡояшлы көннәре лә булды, ауыр ваҡытлары ла булды. Нәйсен дигәндә ул тормош бит инде. Анда һин чужбинала йәшәйһең дип әйтергә була инде.
якын кешеләрен теге әнең менә әтең юк, но минем иптәшем, мин аның менән 12 ел бергә яшәнек. Ул миңа бөтә яклап иптәш тә булды, иң якын кешем дә булды. Үкенескә каршы, уның тормыш иптәше вакытыннан алда якты дөньядан китеп бара. Гомер тукталып калгандай булды ди әңгәмәсебез. Шулай да бер авырлыкларга ла карамай яшәргә, бала үстерергә кирәк. Аннан соң Сибирдә яшәп калдык, потому что бу якка кайтып, кайда эш табам, нисек бала үстерәм, нисек күтәрәм дип уй булды инде башта. Аннан соң үземсә карьерный рост намечаться итте. Үземдән дә тәүләмен методист булып мәктәптә эшләп, аннан укыту буенча директор ярдәмчесе булып эшләнем. Кеше гомере буе белемен камиллаштырырга, үз өстендә эшләргә, квалификацияны күтәрергә тиеш, яңа эш алымдарын эзләргә кирәк дип ханай ул. Ямалнецкий округта эшләгәндә разрабатывать итеп грантлар алып инде. Шул юлдан барып мы инде опыт опять-таки алып 2006 елда всероссийский хадрайта Россиядан иң алдынгы укытучыларның конкурсында катнашып президенттен грантын алдым. 100 меңле грантын алдым. Ул бит инде миңа, конечно, зур достижение булды. Зур куаныс. Шундай оценка алгастын. Это мне было очень приятно. 4 ел эле Гүлнара Валиулла кызы туган якка кайта. 2015 елда уга яуаплы вазифа Яш натуралистлар станциясының эшен итәкләү тәкъдим ителә. Бында ла Гүлнара Валиулла кызы электән килгән уңышлы тәҗрибәгә таянып, инновацион алымдар кулланып эшләргә тотына. Калала күрһәтелгән байтак өстәмә белем бирү учреждениеләре арасында югалып калмайынса эшләү дигән етди бурыч тора аның алдында. Һин үзеңгә привлекать итәрсен. Кызык итеп эшеңдә апарга тиешсең. Кызык итеп, привлекательно итеп эшеңдә апарга тиешсең. Менә и бүген монда хәзер бит инде осенний, например, и зимний праздниклар оештырабыз. Шуны үзебезнең теге культурно-массовый программаны нан алган, культурно-массовый программанан шундай менә внеклассный мероприятиялар оештырабыз. Балалар на примере шул мероприятияларга карап битендә шул мероприятияларда участвовать итеп. Осенние явления в жизни природы изучать итәләр, аның менән знакомиться итеп. Зимние явления в жизни природы. Станция юных натуралистов, природоохранная битендә работа. Природоохранный, экологический и бит төрле яктан шул максатыбездә барып максатыбезгә ирешергә тиешбез битендә. Вот. Аннан башка хәзер шундай идея башка килде. Кукольный театр аша. Также максатыбезгә ирешергә. Бәлки булар дип уйлаштык та инде, кукольный театр оештырдык. Аны бит инде теге дошкольниклар менән. Если һин внеклассны мероприятияларда осенние зимние праздникларда школьниклар менән үткәрһәң, то дошкольникларга нисек экологияны, нисек экологически грамотный булып үсергә, шул в более таком доступном виде, ведь инде шул через кукольные постановки возможно тип уйлап и бидән хәзер менә ошо көгән алып без постановкалар менә сыга башланык детский садларга, аннан соң реабилитационный центрда выступать иттегендә. Шулай итеп бүген уже выступлениелар булып алды. И хәзер яңа репертуар. Без уйлап яңа әкият куярга уйлайбыз инде. То теремок булган инде экологический, экотеремок. А хәзер бүген осенняя сказка тоже экологический содержание менен шундай сказка одакламай буласак, кукольный театрның представлениеге менен бер опять-таки дошкольный учреждениеларга тагын барылбыз инде. Токулдарбыз ишкләренә. Алар планып башлалар. Планып башлалар. Әйе, балаларга нык оқшай. Тагын бүген направление работы шундай, что контактный зоопарк оештырдык. Менә янниклар бар инде монда. Электән үк яшәгәннәр, кошлар, ташбакалар, анда аның балыклар, менә ак
бакалар йөдеп йөриләр аквариумда, әйе, тоже бит инде үзенсә экзотическое животное, ананы улиткалар, гигантские улиткалар. Тагыла әлегә күзәланган эш юнәлеше ул волонтерларды әзерләү. Иң мөһиме педагогтар бул эш менән балаларды кызыксындырган. Улар волонтер булырга әзерләр. Аеруча игътибар һаулык мөмкинлекләре сикләнгән балаларга карата. Улар менән елына берничә тапкыр уен программалары, байрамдар оештырыла. Планда балаларды башка калаларга экскурсияга алып бару яки ипподромга. Бул идея әлбиттә оксалата соралар талап итә. Ул балалар менән еще не только монда, допустим, мероприятиялар оештырылгайны, а улар менән еще кайдалар барырга. Шуның өчен, конечно, грантлар, опять-таки, грантовый конкурста участвовать итәбез менә яңарак экологический театр руками особых детей дигән проект. Разрабатываться итилде инде бетен коллектив менен шунан шул проектта грантовый конкурска участие берип 40,000 акса сатты түштү. Байтак эш окуучуларды һөнәри әзерләү ягынан үткәрелә. Бул яһәттән химия, биология буенча имтихандарга әзерләү курслары оештырыла. Төрле яклап белемде ныгытуу өчен яш натуралистлар слеты үтә. Балалар теоретик һәм гамәли заданиелар башкара. Буласак медицина хезмәткәрләрен әзерләү буенча да зур эш алып барыла. Мәсәлән, киләчәктә табип яки шәфкать туташы булырга йыйынган яшьләр бул һөнәр менән якындан таныша ала. Теория үзләштерелгәс, улар дәваханала ак халатлар киеп практика үтә. Юный медик турганда әйтһәң, ул бер вакыт Нажия Хурматовна башлап ебәргән эш бит инде ул курсы объединения. Аннан һуң хәзер менә мин шуны шул эште әдрәк үстереп, дигәндәй инде шул направлениене үстереп ебәргә теләнем. Практика больницала үтте быйыл бездең 40 балалар, 43 бала Кумертау больницасында үттеләр практиканы. Улар в качестве младших медицинских работников үттеләр инде, конечно, медсестраларга, врачларга эшләшеп. Бынан тыш, ел агымында планга ярашлы төрле конкурслар, байрамдар, акциялар үтә. Бул исәптә агас ултыртыу, каланы төзекләү һәм йыештыру буенча өмәләр. Бар эшмәкәрлектең максаты табигатьне һаклау, балаларда экологик культура, экологик аң тәрбияләү, туган як табигатьнә һак караш, яхшы мөнәсәбәт тәрбияләү. Бул эште станцияла күп елдар бергә эшләп килгән Тату, Бердәм, эшһөйәр коллектив менән атқарылар. Бындай хезмәттәштәр менән бар катмарлы мәсьәләләр дә еңел хәл ителә ти етәксе. Шул ук вакытта Гөлнара Вәлиулла кызы намыслы, гадел етәксе генә түгел, ә һөйекле кыз һәм әсәй кеше. Тормыш иптәше калгас, уга кызларын яңгызына күтәрергә тура килә. Бүгенгә Рита студентка. Хәдер инде минем кызым школды бетереп, 2015 елда мәктәпте бетереп, Казан федеральный университетына факультет международных отношений укырга керде. Хәзер онда 2-нче курста укып йөри. Ходайга шөкер, үзенен нык теләгән йеренә укырга барып керде инде. Мин бала сактан һүрәт төшерергә яратам, кызым Рита шигырьләр яза икәнлеген ассызланым дип уртаклаша әңгәмәсебез. Хәзерлек эше әсәйгә багышланган юлдары ла бар уның. Үзенә килгәндә иһә бында изге һөнәр һайлауыма һис үкенмәем ди Гөлнара Вәлиулла кызы. Әлбиттә, етәксе булу яуаплы, ләкин эш һөҙөмтәләре күренһә, бар ауырлыҡтар ҙа онотола ти ул. Уңыштар яулау өсөн иһә, тик барыһы үҙ эшеңде яратырға кәрәк тип һүҙҙе тамамлай Гөлнара ханым. Эштән уңышлы яҡлары, мин уйлайым, што кеше эште яратырға тейеш. Яратып эшләһәң, теләк менән эшләһәң, үҙеңдең бөтә уйларыңды эшкә һалып, тырышлығыңды эшкә һалып, шунда ғына әйбәт результат килеп сығасақ. И основной секрет, основной условие мен ойлайым шул. Миңә ошо эш оқшай, нәйсен дигәндә, потому что мин по образованию биолог. И шулай булгастын, мин үземдең сферу деятельностьга килеп эләктем дип әйткә килә инде. Ну и, конечно же, анан башка мин уйлайым, что если һин взялся за дело, Эйвит, то ты должен его сделать хорошо. Если ты не хочешь это делать, если ты думаешь, то есть ты знаешь, что у тебя не получится, значит, ты не должен за это дело браться. Вот, шындай минем уйым.